Sizni şuşa bayram bilen kutlamışa mümkün түгел. Qadrli o'quvchilar, o'qituvchilar, shara qo'noqlari, ruxsat etingiz borig'izda da şuşa bayram bilan. Chunki har birimiz uchun bayram. Birinchidan Abdulla To'qayevning 140 yillik yubileyi, ikkinchi yil bilan tug'an tilimiz bayrami bilan qutlab bitirgan. Rayonimiz boshlig'i Rahmatullo Abdullazarovning жылы salomlarini sizga yetkazishga ruxsat etamiz. Bizning әби бабайларыбыз шушы шүрәледә су анасында тәрбияләнеп үскәннәр. Без дә шушы шүрәлеләр белән, су аналар белән тәрбияләндек. Һәм инде хәзерге сабыйлар да шушы укыйсыңлар мәсәлән. Аның Тукайның мирасы үлмәслек, аның гомере кыска булса да, язган әсәрләре гомерлек. Тагын бер катысını барыгызга бәйләгән. Шул матур шара шулай ук шушы чараны оештыручылардан, катнашучы укучылардан, балалар бакчасы сабыйларыннан башлап, аларыбызга китапханәчеләренә, һәм инде район мәдәният җыртыгында күрдем мин. Галия Кайский музее хезмәткәрләренең барысына да бик зур рәхмәтләрен җиткерик. Сезнең исемегез.